Это вольер, в котором я держу своих хищных птиц. Вольерында яшәүче кошларны хәзинә кебек саклый ул. Иван Чаплашкин орнитолог. 5 ел дәвамында 2 балабан лошынын тәрбияли. Бу кошларны аңа Россиядәге тыюлыкларның берсендә бирәләр. Обе птицы попали ко мне. Бу кошлар үлем хәлендә иде. Аларга җентекләп ярдәм күрсәтергә кирәк булды. Мин бу эшне яхшы беләм. Шуңа танышларым лошыннарны миңа бирде. Балабан лошыннарының берсе ата, икенчесе ана. Быел алар бала чыгарыр дип өметләнә Иван. Бу кошлар Россия һәм Татарстанның кызыл китабына кертелгән. Шуңа да аларны үрчетү өстенлекле юнәлеш булып тора. Балабан лошыны ул элек-электән безнең Татарстанда яшәгән булган. Аның популяциясе менә узган үткән гасырның ахырында кими башлады. Без аларны сирәк кенә кайбер районнарда гына, кайбер өлкәләрдә генә шулай очрата башладык. Балабан лошыннарының юкка чыга баруына контрабандачылар гаепле ди орнитолог Илгизәр Рәхимов. Кыргый кошлар электр чыбыкларына эләгеп тә күпләп үлә. Шуңа да быелдан балабан лошыннарын дәүләт проекты буенча үрчетә башлыйлар. Бу эшкә экология министрлыгы алынган. Полностью соответствующая территория всем необходимым требованиям. Это в Камско-Устинском районе, в поселке Тенишево. Кама тамагында махсус тыюлык төзелә. Анда Свердловский өлкәсеннән кечкенә лошыннарны алып кайтачаклар. Кыш балаларын, яшь лошыннарны, аларны күнектерәләр шул территорияга, Кама тамагы тирәләренә. И аннан соң инде аларны чыгарып, алар артыннан әле без датчик аша аларны карап торабыз. Кая алар очалар, кая баралар, кая китәләр. И менә шул лошыннар ала берсә киләчәктә инде безнең популяция, Татарстан популяция лошынына бәлки шулай нигез булып торырлар дип өметләнеп тора калабыз. Татарстанда элек лошыннар күпләп яшәгән. 16 гасырда хәзерге Югары Услан территориясендә бу кошлар белән ау киң таралган була. Хәзер бу юланы яңартырга телиләр. Шулай ук лошыннар безгә ислам илләре белән мөнәсәбәтләрне дә яхшыртырга мөмкинлек бирәчәк ди белгечләр. Если наша республика поддерживает связи России исламский мир. Россия һәм Татарстанның ислам илләре өчен ачык булуы турында сөйлибез икән, лошын белән ау йоласы да кире кайтарылырга тиеш. Бәхрәйн, Катар, Сауд Гарәбстаны кебек илләрдә лошыннар бик хөрмәтле кошлар. Кама тамагында балабан лошыннары өчен хэк дип аталган махсус оялар ясала. Яздан башлап көзгә кадәр кошлар шунда яшәячәк. Аларга волонтерлар күз колак булачак. Бу проект Сибур җәмгыяте теләктәшлеге белән гамәлгә ашырыла. 1,5 миллион сумнан артык акча бүлеп бирелгән. Бу сирәк кошлар бездә кабат яшәп китә алырмы? Монсын вакыт күрсәтер. Белгечләр проектның нәтиҗәсе тиз генә булмаячак дип исәтә. Быел табигатькә барлыгы 10 лошынны очыртып җибәрәчәкләр. Иң мөһиме киләсе язда җылы яклардан аларның нәкъ менә безгә әйләнеп кайтуы. Илгиз Шәкүров, Роман Фенин, Яңа Гасыр каналы.